Әти сугышка китте безнең. Без дүрт бала вокзалда, әни кочегар паровозда. Без вокзалда үстек. Яланөш ач. Ул вакытта бөтен халык берләште. Монда калдылар, ир кешеләр китеп беттеләр, олы кешеләр сугышка бөтенесе. Машинистлар калды кайберселәре. Алар урынына безнең әниләр кочегар булып паровозда, помощник булып машинисты. Шулай итеп эшли башладылар. Ә без балалар бер нәрсә аңламыйбыз, ашарга сорыйбыз. Ну, андары инде миңа сугыш башлаганда 3 яшь тулмаган иде. Ну, 44 елларында инде бөтенесен беләдер, әнидән ризык сорамыйдыр. Йөридер вокзалда объектлар җыеп, җәй көне урманга йөридер. Зуннан кисәләр пленныйлар. Пленныйларга без таш ыргытадыр. Гитлер капут дип кычкырадыр. Солдатларга җыру җырлыйдыр. Кечкенә генә безне өйрәттеләр. Солдат. Браво, ребят, не суны җырлыйдыр.